Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Бу минуттарда Казан Кремльнең Благовещение ширкәвендә митрополит Феофан белән хушлашу бара. Хушлашу мәрәсиме Татарстан Яңа гасыр телеканалыннан да трансляцияләнә. Исегезгә төшерәбез, Казан һәм Татарстан митрополиты Феофан 74 яшендә вафат булды. Ул Казан һәм Татарстан Республикасының православие мәдәнияте үсешенә зур өлеш кертте. Митрополит Феофан мөһим социаль проблемаларны хәл итүгә, гаилә институтын ныгытуга, яшь буынны тәрбияләүгә, дини ара һәм милләт ара мөнәсәбәтләрне камилләштерүгә, бай тарихи һәм мәдәни мирасыбызны саклауга юнәлтелгән иҗади эш алып барды. Аның инициативасы һәм республика җитәкчелеге ярдәме белән мөһим гыйбадәтханәмә корылмасы Казан Мәрьям ана иконасы соборын торгызу башланды. Митрополит Феофанны Казан Мәрьям ана иконасы ширкәве алтаре артында җирләячәкләр. Башка хәбәрләргә күчәбез. 1 декабрьгә кадәр узган 2019 ел өчен транспорт салымы, шулай ук физик затлар, милкенә һәм җир салымнары түләнеп бетергә тиеш. Салымны вакытында түләмәүчеләр өчен өстәмә пени билгеләнә. Бүгенге көндә салым түләүченең шәхси кабинетында Россия федераль салым хезмәте сайтында теркәлгәннәрнең барысы да милек салымнарын түләү кирәклеге турында хәбәрнамә алган. Калганнарына почта аша хәбәр ителгән. Тиздән, ягъни 3 декабрьдә халыкара инвалидлар көне билгеләп үтелә. Әлеге дата белән бәйле рәвештә декабрь башын инвалидлар декадасы итеп үткәрү традициягә керде. Бу инде тагын бер кат җәмгыятебезгә әлеге категория кешеләренә даими игътибар бирү, социаль яклау кирәклеге турында искәртә. Республикада 10 көнлеккә әзерлек эшләре башланды инде. Республиканың хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы 25 ноябрьгә кадәр Татарстанда инвалидлыгы булган кешеләрнең, шул исәптән инвалид балаларның хокукларын тормышка ашыруга кагылышлы мәсьәләләр буенча кайнар линия эшен башлап җибәрде. 557-21-25 телефон номеры буенча һәр эш көнендә иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр шалтыратырга мөмкин. Бу көннәрдә Габдулла Тукай әдәби музеенда Габдулла Тукай һәм дин темасына багышланган йолдызлы экскурсия узды. Бу юлы музейга кызыксынып килүче тамашачыларга экскурсияны Апанай мәчете имам-хатибы Нияз хәзрәт Сабиров үткәрде. Исегезгә төшерәбез, йолдызлы экскурсия проекты 2015 елдан бирле эшләп килә һәм шул дәвер эчендә үзләрен экскурсовод вазифасында төрле өлкәдә эшләүче күренекле шәхесләр сынап карады. Бик шат булдым, шушы экскурсияны үткәрергә теләк белдерелгәч, чөнки без бүген дөньяви фәннәргә, спортка бик зур игътибар бирәбез. Әмма дини әдәбиятка, дини мирасыбызга игътибар әле җитәрлек түгел. Шуңа күрә безгә үзебезнең галимнәребезне, шагыйрьләребезне өйрәнергә кирәк. Әгәр дә без аларның әсәрләрен, аларның хезмәтләрен, мирасын тирән өйрәнсәк, без күп нәрсәләрне яхшырак аңлаячакбыз һәм күп кенә сорауларга җавап табачакбыз. Башкалабыз Казанда пирамида сәхнәсендә 11-нче дөнья күләм белем җәүһәрләре интернет проектлар бәйгесенең йомгаклау тантанасы узды. 11 ел рәттән фән, мәгариф һәм мәдәният өлкәсендә җәүһәр дип саналырлык татар телендә ясалган интернет ресурслар бер мәйданчыкта туплана. Быел конкурска 170-кә якын гариза кабул ителгән, шуларның 50-се финалга чыкты. Бәяләгәндә интернет проектларның эчтәлеге, дизайны һәм аудиторияның активлыгына игътибар иткәннәр. Барлыгы 10 номинация тәкъдим ителде. Шулар арасында сәясәт, эшмәкәрлек һәм икътисад өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет проект дип безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясының рәсми сайты танылды. Ә иң файдалы һәм популяр татарча мобиль кушымта Татарстан авазы интернет радиосы. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов башлангычы белән башланып киткән әлеге проект инде 8 ай дәвамында уңышлыгына эшләп килә һәм аның бу беренче шундый зур җиңүе дип саныйм мин. Әлеге проектка көндә халык кушыла, ул халык арасында популярлык яулый бара. Бу инде безгә калдырган шундый халык фикерләреннән дә беләбез. Көн саен ул үсештә, яңа җырчылар киреп бара, яңа әсәрләр яңгырый тора һәм халыкның яраткан радиосы булып, әле алга таба да озак яшәсен, аңа бары тик уңышлар телибез.
Республика журналистларының традицион бәллүр каләм конкурсында безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясе берничә бүләккә лаек булды. Бүләкләү тантанасы ел сайын май аенда була иде, быел пандемия сәбәпле ул көзгә күчерелде. Ел журналисты номинациясында хезмәттәшебез Вести тапшыруларының баш мөхәррире Диана Уасилова җиңеп чыкты. Татарстан радиосы милли проектларны яктыртуда иң яхшы редакция дип табылды. Радионың шеф-редакторы Насим Акмал фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Буа районының 3 телдә нәшер ителүче газетасы иң яхшы район газетасы буларак билгеләп үтелде. Бүләкне мөхәррир Гакыл Камалетдинов кабул итеп алды. Иң төп приз автомобиль Казан журналының баш редакторы Юрий Балашовка тапшырылды. Ул чарада дистанцион режимда катнашты. Залда утыручылар аяк үрә басып аны кытладылар. Татарстан радиосы номинант булып чыккан икән. Ул дәүләт күләм проектларның тормышка ашыруы ничек план, конкрет бу районга, бу республикага нәрсә бирә ул. Без шушы истә алып, мөһим икән искә алып, без алдан ук планны шулай төзергә уйлаган идек. Һәм мондый вакытта депутатлар да, дәүләт советы да контрольдә тоткачтыр. Әйдәгез бергәләп, нидә булмасмы, депутатлар да чыгыш ясар, район җитәкчеләре дә, авыл җитәкчеләре дә. Һәм без үзебездәге кирәк юлны таптык дип уйлыйм мин. Бүгенге чорда конкурс үзгәрде, номинациялар саны азайды. Шуңа күрә һәр номинациянең бәясе үсте. Монда чынлап та ел барышында эшләгән, иҗат иткән һәм үсешкә ирешкән кешеләр генә алды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Беренче минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы, иртәгә шул ук вакытта. Иртәнге сәгать 9-да